Башкортостан Республикаһының 100 еллыгына арналган сараларга Күгәрсен районына әүдем кушылды. Байрам саралары уңайынан Күгәрсендәр район мәдәният һарайында йыелыштылар. Сакырылган кунактар арасында ветерандар, хезмәт алдынгылары, җитәкчеләр, депутаттар, язучылар һәм галимдар бар иде. Уларның күптәре туган районын һагынып кайткан. Зур бәйрәм, мына күп кешеләрне күргәне юк. Монда очрашабыз, мына кочаклашабыз, бергә педагогия укыдык. Монда бит шундый яхшы педагогия бар. И Күгәрсен районының исеме дә Күгәрсен бит инде. Шуңа күрә мына сагынып кайтам, сагынып китәм. Элекке карасам Муракка, мына тауга мендем бүген кара өстән карадым. Шундый матур урамнар, яңа йортлар, халык та менә элек моңсыз ерләре бүген көлеп йөриләр. Значит, бәхет бар азрак булса да, тормыш тыякта буякка була, ул яхшыягы күбрәк булсын. Республикабыз зур юбилейын үткәргән көннәрдә зур гына үзгәрешләр булып тора, ыңгайякка. Без шуны күреп шатланабыз һәм районның алга китүенә ышанабыз. Шуна бүген бик күп кунактар килгән өчен димәк, оларның һәр берсе үз вакытында районның сәскәтүенә өлешен индергән кешеләр. Мин аларны байрам белән котлыйм. Шулай ук үзебезнең район кешеләрен зур байрамыбыз белән котлыйм. Сарала катнашучылар файыз алында Күгәрсен районының төрле тармактарын яктырткан күргәзмә караны. Бында тәкъдим ителгән стендлар, товарлар, фотоһүрәтләр аша Күгәрсен еренең табигатен, туризм өлкәһен, эшкуарлык, мәгариф һәм авыл хуҗалыгын күреп танышып була иде. Әлбәттә, район кимәлендә үсеш алган юнәлештәр элек-электән республика тарихына языла бара. Киләсәктә лә Күгәрсендәр һынатмаска һүз бирәләр. Гомәткәндә менә Күгәрсен районында бит бик актив район. Безнең Күгәрсен районында бит 8 герой бар, Советтар Союзы герое, 2 тулы кавалер ордены алган кешеләр ретендә. Һәм менә даже шул безнең республиканы башлаганда, төзегәндә безнең райондан күп кешеләр шунда актив катнашкандар. Аның бере Габдулла Ибрагимов, Ибрагим Кусак дип, ул аның әлбәттә минем карамакка, оның турында бик мәгълүмат бик аз, но ул бик актив эшләгән. Безнең республикада бик актив катнашкан булган. Шуңа бит аны күптәр белмәйдер. Безнең бит ул Мурак авылы, ул вакытта кадерләстә бит кенәрне, ул бит әргәнә вакытында баһала үзенең башкорт хөкүмәтенең урутыган урынла булган. Һәм безнең Башкортстан төзегәндә бит инде Шейх Азаба бик актив катнашкан булган, йөргән булган. Оның мына һуңгы үлер алдынан бит шунда безнең Муракта булган, шунда яклап киткән булган, шунда бит инде Ихнан беренче көн үткәс бит инде ул шунда фаҗигале үлеп калган. Ул Муракта тоже яшь булган бит инде. Гомәткәндә безнең менә республика бит инде бик шундай мотор, бик күркәм һәм менә беренче генә факт китереп үтәм. Һугыш вакытында һәр икенче танк һәм һәр өченче снаряд ул безнең башка җирендә тапкан металлдан коелган булган. Һәм һәр üçüncü tank hem samolyot bitinde bizning Bashqortoston benzini bilan zapravkalagan bo'lgan. То есть bizning shunday zo'r do'st o'sh ketgan bizning yenguvga albatta bizning respublika bitinde avtonomiya bo'lgan birinchi Rossiyada. Albatta har vaqt bitinde birinchi bo'lganda ul o'tala qiyin. Hunang bitinde bizning ortdan ketganlar bitinde butun respublikaga yengilroq bo'lgan. Shuning uchun bizning respublika birinchi bo'lgan, ham birinchi bo'lgan teyish, ham testlar birinchi bo'lgan teyish deb o'ylayman. Ham albatta Ошо фурсатымдан файдаланып, безнең Күгәрсен үземнең туган район халкын котлавым килә ошо байрам белән. Әлбәттә, уңышлар теләп, саулык теләп калам. Халыктың кайфы бик матур. Матур выставкалар оештырылган. Бигрәк тә инде халыктың мына күңеле байрамса, шуны куандыра. Әлбәттә, район елдан елы матурлана, үтешә, халыктың яшәү кимәле яхшыра. Бүген бит инде без тагыла яхшырак яшәргә теләйбез. Шуның өчен проблемалар алда, аткара торган проблемалар күп. Яхшы яшәр өчен яхшырак эшләргә кирәк бит инде, эш урыннары булдырырга кирәк. Мен район җитәкчеләренә
район халқына үдебіздің яқташтарға матур тұрмыш тілерінен, тату, матур, тыныс тұрмыш тілерінен һәм итәрлек хабылар. Тантана вакытында сыгыш яһаусылар республика, район үсеше хакында йылы һүзләр әйтеп үттеләр. Байрам уңаеннан хезмәт алдынгыларын билдәләп, уларга мактау кагызлары, истәлекле бүләктәр тапшырып киттеләр. Был мәртәбәле көндә шулай ук юбилей медалдарын тапшыру тантанаһы булып узды. Медал алучылар арасында районыбызның почетлы граждандары Хабирә Әхмәди кызы Аетова һәм Хәсән Барлыбай улы Мәҗитовтар бар иде. Бүләкләү тантанаһында халык ветерандарды аяк үрә басып алкыштарга күмде. Әйткәндәй, Хабирә инәй Аетова быел үзенең 100 яшьлек юбилеен билдәләй. Күгәрсен ерында зур байрам. Башкортстан Республиканың төзелүенә 100 еллыкка әзерләнгән район хуҗалары һәм минең райондашлар бик матур итеп оештырганнар. Мин шуның өчен канәгатьмен, моны сакырганнар өчен зур рәхмәт. Әлбәттә, минем кайсы бер нәйләр бар инде. Әйтә торган хуҗ бар. Мәсәлән, ошо Башкортстан Республикасы төзелүендә катнашкан зур шәхесләр бар. Безнең районда чыккан. Мәсәлән, Иделбаевтар, Агалы энеле, Абдулла һәм Хөрмәтулла. Шулар турында бернинди мәгълүмат юк. Шунһың 18-19 елда Маракта 2 тапкыр Заки Валиди булып китә. Берендә хатта зур монда совещание оештыра. Анда хатта СР партияның җитәкчеләре була. Это зур тарихи вакыйга 18 елда. 19 елда монда башкорт хөкүмәте бер атнавой ошо Маракта тора. Эвакуацияга барган вакытта Саранскийга. Монда шуларны күрһәтәләр бирәк тә яхшы булыр инде. Ләкин улар юк. Тарихлар белән әзрәк кыясашкан булһалар, менә шул күргәзмәләр тулыландырыр инде. Ну, артабан шулай булыр дип ышанам. Мин барлык Күгәрсен халкын ошо улы байрам менән иң беренче котлар инем. Ошо минем бик безгә куанычлы. Ошо без башлап ебәргән телевидение ул вакытта улы Өек дип аталайны. Хәзер исеме Күгәрсен, хәзер ишедә матурак исеме. Без ошо телевидениенең халыкка ошо булган вакыйгаларды яктыртып күрәткәне өчен бит инде бездән карап барабыз Уфалай шәһәрдә малайлар күрәтәләр һәр вакыт. Шуга без шатбыз ошо һезгә ошо телевидение эстәндәренә һәр вакыт шулай яктыртып барган районның тормышын. Чөнки авылда яшәгән халыктың иң беренче мәнфәгате ул районда барган яңалыклар белән танышу. Һәр кем иң беренче газета ала районныкы, телевизорда ачканда телевизор булгач, значит район яңалыкларын карап бит. Шуга һезгә уңыштар һәр вакыт шулай матурлап район тормышын яктыртып барган. Алда көндәрдә дә бит. 100 еллык менән тагын да бер мәртәбә бөтен район халкын котлайм. Күгәрсендәрнең республика тарихында калдырган эзе хакында зур театральләштерелгән тамаша күрһәтелде. Бәндәбикә, Шәһид Хыдайбирдин, Зәйнәп Биишева, республиканың беренче президенты Муртаза Рәхимов һәм башка абруйлы кешеләрнең эшен барлаган, тарихты яктырткан байрам мәлен тамашасы зур кызыксыну белән күзәтте.